Россияда өйләнмәгән егетләр саны кияүгә чыкмаган хатын-кызлардан 2 тапкырга арткан. Җәмәгатьчелек фикерен исәпкә алучы бөтен Россия үзәге шундый мәгълүмат җиткерде. Илдәге ир-атларның 16% буйдагы, хатын-кызларның 7% ялгыз. Татарстанда монда искәрмә түгел. Яңа саннарны 2020 елгы халык исәбен алу күрсәтер, әмма соңгысы буенча республикада 400 меңнән артык ялгыз егет-кыз бар. 2014 елда районда буйдакларны бер санаганнар иде инде. Әлеге 5 ел эчендә хәл үзгәргән, тик өйләнмәүнең яңа сәбәпләре дә барлыкка килгән. Аларның барысында хәзер Рания Абдрахманова белә. Рөстәм Кыямовка 27 яшь, Казан энергетик университетын тәмамлаган, хәзер район хакимиятендә IT белгеч булып эшли. Буш вакытында спорт белән шөгыльләнергә ярата, футбол, бадминтон белән кызыксына, әле өйләнмәгән. Сөйгән кызы юк икән, күңелгә якын кешене очратмадым ди. Минем уйламыйча, димәк, минем зур гашык булмаган мин. Күп итеп. Шуңа күрә өйләнүем әле пока торып тора әле. Акыллы булсын, үзен шибәр булсын инде. Азат Закиров иҗат кешесе, кечкенәдән сәхнәдә Шумкова авыл мәдәният йорты җитәкчесе булып эшли. Берәбегез, утыручы. Егеткә 34 яшь, ул да өйләнмәгән, әтиәнисе белән үз йортларында яшиләр. Гаилә корырга ашыкмый, туры килгән кыз юк ди. Ирне санап яшәүче булып тормышта. Балаларны тәрбияләп идә утырса, миңа шул җитә. Азат бик матур җырлый да. Якынлашса да күзләрең, әле хаман яшь күңел. Үзләре белемле, үзләре тыйнак, үзләре буйдак. Һәм мондый егетләр бер балык бистәсе районында гына да 700-дән артык. Эш юнәлешенә килгәндә инде аларның бар шулай ук укытучылар арасында да бар, менә шул үзебезнең административ корпуста эшләүчеләрдә һәм шулай ук инде авылда гомер итеп ятучылар да бар. Әле берничә ел элек кенә Әйтик районының Юлсубин авылында 50ләп буйдак исәпләнгән. Һәм мондый күрсәткечләр бер балык бистәсендә генә түгел, бөтен Татарстан буйлап. Әйтик республиканың Спас, Апас, Койбыш, Мөслим, Саба, Ширмешән, Чистай районнарында өйләнмәгән егетләр кияүгә чыкмаган кызларга караганда 2 тапкырга күбрәк. Есть районы, в которых ситуация просто критическая. Кайбер районнарда хәл бик кискен тора. Әйтик, өч егеткә бер кыз туры килгән җирлекләр бар. Әйтик, бу районында киресенчә кызлар күбрәк, 2 тапкырга. Кайбер районнарда ялгызлар саны кими, тик барыбер өйләнмәгән егетләр йөрәге буш кызларга караганда күбрәк. Соңгы тапкыр халык санын алганда Татарстанда 400 меңнән артык гаиләсез 30-45 яшьлек егет-кыз исәпләнгән. Яртысыннан артыгы ир-атлар. Хәл үзгәргәндер дип уйламый демографлар. Ялгыз яшәү һаман да модада. Авыл һәм район җирлекләрендә яшәүче потенциаль кияү белән кәләшләр санында шундый зур аерма булу нәрсәгә бәйле соң? Белгечләр сүзенә караганда хәзер яшьләр күпләп мәхәббәт һәм бәхет эзләп шәһәргә китә икән. Хатын-кызлар бигрәктән. Әйтик, соңгы елларда калага килүче авыл кызлары саны егетләр белән чагыштырганда 4 тапкырга күбрәк диләр. Икенче сәбәп хатын-кызларның үз-үзенә ышаныч арту. Үзләрен-үзләре кайгырта, кияүгә чыгуның кирәген күрмиләр. Өченчесе аралашу мөхитенең алмашынуы. Хәзер өйдә япа-ялгыз яшәп тә интернетың булса, ялгызлыкны сизмәскә мөмкин. Дүртенче сәбәп гомер озынлыгының артуы. Сильно отодвинулся период вступления в брак. Гаилә кору яше үзгәрде, уртача 24 яшь. Бу күбрәк хатын-кызлардан да түгел, ирләрдән тора дияр идем. Сораштыру күрсәткәнчә, ирләр өйләнер өчен 30 яшьне кулай дип күрә. Беренче һәм аннан соңгы бала табу яшьләре дә соңара. Бу исә турыдан-туры демографиягә тәэсир ясый. Тикшерү күрсәткәнчә 2050 елга Татарстанда халык саны 50 меңгә кимиячәк. Бу республиканың 2 районы халкы дигән сүз. Моны булдырмас өчен хәзердән үк чара күрергә кирәк ди белгечләр. Иң беренче эш итеп буйдакларның исәбен җыю бурычы тора. Бу турыда инде 2016 елда ук сүз чыккан иде. Ул вакытта авыл җирендәге буйдакларның яшәешен өйрәнү өчен сораштыру уздырдылар. Бездә моны 1000 кешенең инде дип әйтим, бер яртылаш дисәм дә була. Аласы яше белән бергә инде. Менә туу буенча быел балалар егетләр күбрәк туган. 13 районнан мәгълүмат туплаганнан соң эшнең нәтиҗәсе күренә. Районнарда яшьләрне таныштыру максатыннан клублар оеша. Безнең районыбызның мәдәният йорты нигезендә гашыйклар дип исемләнгән клуб эшләп килә. Бу бит инде бик четерекле мәсьәлә. Һәрбер кешенең үзәгеннән үтә торган. Шуңа күрә бәлки бу клубка әле безнең килеп җитмәгән шәхесләребез дә бардыр. Бүгенге көндә безнең ялгызаклар клубы 97% 97 хатын-кыз, 78 ир-ат бар. Ялгыз
Йолгызаклар клубында даими төрле чаралар үткәрелеп килә. Азнакайда яучылар клубы оешкан соңгы 5 елда ЗАГС, яучылар һәм ялгызаклар клубы хезмәттәшлеге нәтиҗәсендә 13 пар барлыкка килгән. Хәзер 2 бала үстерүчеләр бар. Гөлназ ирен Гашыйклар клубында очрата. Менә шунда мин үзем тормыш иптәшем беренче күрүгә ошатты. Иң беренче үзем барып, тотып алып, биргә чакырды. Менә шуннан танышып киттек. Аллага шөкер, без хәзер 4нче ел бергә. Моннан тыш районнарда яшьләрне кечкенәдән үк ылы тормышка әзерлиләр. Мәктәпләрдә гаилә нигезләре дәресе бар. Яшьләр алдында гаилә авторитетын күтәрер өчен без аны үткәрәбез. Без барлык үткәргән мәҗлесләрне сайтларда куябыз. Тик буйдаклар саны ник кимеми? Элеккеге вакытта кеше иләнмәгән кеше ул үзен ким хис итә иде. Кияүгә чыга алмыйча калган кыз бала да үзен икенче төрлерәк тота иде. Хәзер бөтен нәрсәгә дә җиңел карый җәмгыять. Тәрбия ярдәмендә генә буйдакларны өйләндереп булырмы? Бу сорау әле ачык. Тик шунысы инде билгеле, чебешләрне кызын санаган кебек буйдакларны да быел кызын тагын саный башладылар. Татарстанның хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыгы районнарга шундый бурыч йөкләгән. Аның буенча 30 яшькә кадәрле өйләнмәгән баласыз яшьләрне исәплиләр. Рания Абдрахманова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.